أحب الوفاء بشد. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. يا أيها الذين آمنوا قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم وما يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد. Bir вакытны шулай сәфәргә чыкты, ир белән хатын машинада баралар инде булар. Bir zaman яңгыр башланды, давыл башланды. Хәзер хатыны намаз укый торган, ире һич намаз укымаган җегет. Баралар инде, куркып баралар, хатыны куллар күтәреп, "Я Раббым, безне бу давылдан сакла, безгә ярдәм ит" диде. Хәзер ире дә курка бит инде, ире дә белми ничек дуа кылырга. Ничек хатын мин дә шулай дип тора хәзер юлда. Allah subhanahu wa ta'ala Kur'an-ı Kerim'de "Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ve izâ sa'alaka ibâdî anni fe inni qarîb." Benim turunda kullarım sorasalar, min bit yakın. Ucibu da'vatad da'i izâ da'an. Hem dua kılışıga ul minnan soraganda cevap birem. فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. Onlar mına cevap versinler, hem mına iman getirsinler. Belki onlar doğru yol bilen barırlar. 2. Sura Bakara 186. ayet. Allah subhanahu wa ta'ala bir saat belgilemi. Менә 5-тән 6-га хәтлек кенә юк. Менә кайчан телисен шул вакытта кулларыңны күтәрәсен, дуа кыласың, Аллаһ субханаһу ва тааля кабул итәргә әзер. Ничек дигәндә аны аңлый алмыйбыз, белә алмыйбыз, чөнки Аллаһ субханаһу ва тааля кудратын хакыйкый рәвештә Аллаһ субханаһу ва тааля үзе генә белә. Шуңа күрә дуа турында сөйләгәндә, дуа кылу тагын бер сәбәп үзебезнең ризыгыбызга ирешергә. Исегездә бит теге җумаларда сөйләшкән идек ризык турында. Аллаһ ризык бирүче һәм Аллаһ субханаһу ва тааля һәрбер бәндәгә үз ризыгын язып куйган. Ләкин шул ризыкка җитәр өчен Аллаһ тааля сәбәпләрен дә язган. Шул сәбәпләрне кылырга кирәк. Сәбәпләр арасында матди бар һәм рухи дин белән бәйле. Һәм менә шул дини сәбәпләр арасында ул да булса зур дәрәҗә алып тора дуа кылу. Моннан тыш дуа кылганда ризык сорыйбызмы, бәхет сорыйбызмы, саулык, сәламәтлек сорыйбызмы? Үзе дуа, кул күтәреп дуа кылганда инде без утабыз инде. Чөнки Пәйгамбер Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям bir hadisinde ise "Ad-du'a huwa al-ibada." Dua kılul ibadet. İbadet ol ahirette gene baht değil, dua ol bu dünyada da baht getirir. Çünkü ol ibadet. Ala bi zikrillah tatma'innul kulub. Allah'ını iske alu bilen yürekler tinchlanmaymı? Son ibadet ol Allah'ını iske alu bit. Dua kılul Allah'ını iske alu. Son kullarını күтәрәсен инде гыйбадат кыласың. Демәк, кыямәт көнне шул дуа кылун әҗир савабын күрәчәксең Аллаһ бирсә, ә менә бу дөньяда йөрәгеңә, күңелеңә җылы, тынычлык һәм бәхет Аллаһ бирсә, кирип урнашыр. Дуа кылу җәмәгать пәйгамбәрләрнең дә сыйфаты. Бит алар безгә җибәрелмәс, безгә мисал булып торыр өчен. Аллаһ Тәала Кур'ан-ы Кәримдә әйтә: "Аузу биллаһи минәш-шәйтанир-раҗим. Иннахум кану юсари'уна фил хайрати ва яд'унана рагаба ва раһаба ва кану лана хаши'ин." Хакта алар хәерле эшләр кылырга тырыштылар. Һәм безгә өмет ва курку белән дуа кылдылар ва безгә карата басынкы, тыйнак итәатле булдылар. 21. Sura 90. ayet. Allah subhanahu wa ta'ala du'a kılışlarını yarata. Eğer de bizge etseler, in kaldırlı kişi kim? Kubimizde aniyetilerimiz. Eğer de etseler, anim ne bunu yarata, atin bunu yarata, bizim de tırışabız ol versene tabırga, alırga, jitkizirge, Алар шатлансыннар өчен.
Алар шатлансалар, аларның елмаюларын үзебезнең йөрәкләребезгә җылы итеп кабул итеп алырга әзербез. Кемдә әни әйтисе юк, эй, хәзер булса иде, шуны эшләр идем, бала эшләр идем, тегелә эшләр идем дип хыялланып яши. Кемдә бар, әлбәттә, әле булдыра алабыз. Соң Пайгамбар Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям безгә хәбәр бирә. Сахих иснад белән килә бу хадис. Лайса шайъун акраму аля Аллаһ азза ва джалла мин ад-дуа. Аллаһка дуадан да кадерлерәк бер нәрсә дә юк. Җәмәгать, дуа кылу йөрәкләрне тынычландыра. Дуа кылу Аллаһка тәвәккәл итүнең бер зур билгесе булып тора. Дуа кылу җәмәгать файдасын яши торган безләргә генә түгел, хәтта бу дөньядан киткән кешеләргә дә файдасы ирешә. Дуа җәмәгать ул урын белән дә, вакыт белән дә чикләнмәгән. Соңга кулларыбызны күтәреп сорыйк. Күтәрә алмыйсың икән, барган хутта гына дуа кылып бар. Аллаһ Тәала кабул итә. Аллаһ Тәала нәрсән йөрәгендә, нәрсән телеңдә икәнлеген белә. Ләкин бер зур шарт бар монда. Дуа кабул булуын. Муслимда бер хадис килә, Пайгамбар Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям бер хадисендә безгә шундый мәгълүмат бирә. Хакыйкатьтә ди Аллаһ игелекле һәм игелектән башка бер нәрсә дә кабул итми. Бер вакытта бер кеше урлап алмасын садака итеп бирә. Абу Ханиф нарайта, син ике гынах кылдың ди. Беренчесе урладың. Икенчесе шул урланганнан садака бирдең. Чөнки Аллаһ субхану ва тааля игелекле ва игелектән бер нәрсә дә кабул итми. Һәм хакыйкатьтә Аллаһ пайгамбарларга әмер иткән иманлы кешеләргә дә әмер итте. Нәрсә пайгамбарларга, шуны безгә дә әмер итте. Һәм Куръанда Аллаһ Тәала әйтә: "И илчеләр ди, игелектән ашагыз һәм салих гамәлләр кылыгыз." Әл-Муъминун сүрәсе 51-нче аят. Башка аятта Әл-Бакара сүрәсендә 172-нче аятында Аллаһ Тәала әйтә: "И иман китергәннәр, без сезгә биргән илектән ашагыз." Ашагыз. Һәм аннан соң ди Абу Хурайра, Пайгамбар Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям бер хадисендә шундый искә төшә бер кешене. Ул кеше инде тузан белән капланган, чөнки ул мусафир, юлчы. Инде шәчләре тәртипсез хәлдә. Инде кулларын күтәреп, "Я Раббым, я Раббым, я Раббым" дигән сүзләр әйтә. Караз, берничә сәбәп бу кылды. Беренче, мусафир. Икенчесе, дуаны көчәйтә торган нәрсә, куллар күтәрде. Аллаһ Тәала уяла, кулны кайтарырга буш дигән сүз. Өченче, "Я Раббым, я Раббым" дигән сүзләр әйтә. Ләкин Пайгамбар Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, ләкин аның ризыгы харамнан алынган. Аның эшү дә харамнан, киеме дә харамнан. Соң ничек анарга Аллаһ Тәала җавап бирсен инде? Шуңа күрә ризыкларыбыз хәләл булырга тиеш. Кардәшләрем, авыр булмаса, беразны алга килегез. Артта кеше утырсыннар өчен. Алла разы булсын. Шуңа күрә җәмәгать, үзебезне әллә нинди дәрәҗәгә куймыйк. Чөнки беразны температура күтәрелсә, инде караваттан да тора алмыйбыз. Беразны ашарга булмаса, инде үләрдәй ятабыз. Эчәргә булмаса, су шулай анысыз булдыра алмыйбыз. Шуңа күрә Аллаһ Тәала куллар күтәреп сорарга, уялырга кирәкми. Чөнки Аллаһ субхану ва тааля бирүче. Чөнки Аллаһ Тәала әйтә Куръан-ы Кәримдә, бу аятны без әйткән идек. Минем турында кулларым сорасалар, мин бит якын һәм дуа кылучыга ул миннән сораганда җавап бирәм. Һәм ахырда сезгә бер сер әйтәм. Ризык күбәйтү генә түгел. Аллаһ Тәала әҗәтләрдән дә безне сакларга, әҗәтләрдән дә котылырга ярдәм итә. Бер вакытны Али радиллаһу анһу бер кеше килә. Ан Али радиллаһу анһу анна мукатабан джаъаху фaqala. Аның янына писар килде. Писар язучы, яза торган писар. Татарча писар була инде ул. Джаъа фaqala, һәм әйтте Али радиллаһу анһу шундый сүзләр. Инни qad ajaztu an kitabati fa'inni. Мин ди шул язып сукрайдым инде. Мине байыт, миңа байлык бир дигән сүзләр әйтә. Теге әйтә: "Ала уаллимука би калиматин
Алламанихинна Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям. Мені үйреткен сөздерге, Пайғамбар Мұхаммад саллаллаху алейхи ва саллям үйреткен сөздерге сені де үйретейін ме? Лау кана алейка мисля джабали сир дайнан аддаху Аллаху анк. Әгер де о сөздеріні айтсан де, әжетлерің тау дәрежесінде болса да Аллах Тәала сені анардан құтқара, анардан бушарға сеңа ярдәм итә. Һәм дәвам итә. Нинди дуа ул? Аллаһумма кфини бихалалика ан харамика ва аънини бифадлика амман сивак. Я Аллах, харамга кирмәс өчен миңа син халалдан җитәрлек бир. Һәм синнән башка кемгә дә булса мухтаҗ булудан мине алып кал, мине коткар, мине сакла. Шакира җәмәгать, уялмыйк. Чөнки Аллаһ субханаһу ва тааля безгә карата бик мәрхәмәтле. Пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям хәбәр бирә: "Инна Аллаһа хаййюн каримун, ястахи иза рафа'a ar-rajulu ilayhi yadayhi an yaruddahuma sifra khaibatayn." Хактади, Аллаһ субханаһу ва тааля уяла торган һәм юмарт. Әгәр кулы аңа үз кулларын күтәрсә, Аллаһ аларны буш кайтарырга уяла. Субханака Аллаһумма бихамдик, ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк, валлаху فأهل الوفاء كلو